إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Бөтен галәмнәрне юктан бар итүче, күкләрне, җирләрне яратучы хак Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә хәмед сәнә мактауларыбыз булса иде. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә, аның әһле бәйтенә, сәхабәләренә һәм барча мөэмин мөселман дин кардәшләребезгә кыямәт көненә кадәр салават шәрифәләребез булса иде. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә балаларга, безләргә, барыбызга да Раббыбыз Аллаһ Субханаһу вә Тәгалә Коръәнул Кәримдә васыять калдыра. Әл-Әхкаф сүрәсенең 35 нче аятендә Раббыбыз Аллаһ Субханаһу вә Тәгаләнең мәңгелек Кыямәт көненә кадәр васыяте, Вә вассайнал инсана бивалидәйһи ихсана. Раббыбыз Аллаһ Субханаһу вә Тәгалә әйтә, Эй, инсан, эй, адәм балалары! Бу гомуми рәвешендә принцип. Бөтен адәм балаларына, бөтен балаларга. Бөтен угылларга, бөтен кыз балаларга Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең калдырган васыяте, мәңгелек законы, хөрмәтле дин кардәшләрем, нинди генә диндә булмасыннар, нинди генә милләттә булмасыннар, әл-инсан диеп әйтә Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Әгәр, әгәр дә Коръәнул Кәримдә йә әйюһән-нәс диеп әйтелә икән, бу гомуми рәвешендә бөтен инсаннарга, всему человечеству обращение. Это общечеловеческий принцип. Бу менә гомуми рәвешендә, хөрмәтле дин кардәшләрем, Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Бивалидәйһи ихсана. Ике әти-әниегезгә, ягъни икесенә дә, әти-әниләрегезгә сез хөрмәтле булыгыз. Ягъни нинди көчегез бар, бөтен нинди җир йөзендә һәм күкләрдә, күкләр-җирләр арасында яхшылыклар бар, шуны кылыгыз, диеп, Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә әмер итә. Хөрмәтле дин кардәшләрем, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бу васыятьне безгә калдыруы белән күрсәтә әниебезнең халәтен, чөнки сезнең әнкәегез, хәмәләтһу уммуһу курһа, сезне бик авырлык белән карынында йөретте. Авырлык, курһ дигән сүз гарәп телендә бу авырлык кына түгел, ул теләми торган авырлык, ул сезне теләде, сезнең булуыгызны, Бу дөньяга килүегезне тели, ләкин ул җиңел генә була торган нәрсә түгел. Кур, ул, это непроизвольная трудность, от нее не зависящая трудность. Ул шундый әни кеше авырлык кичерә, аны бернинди авырлыклар белән, нин бернинди авырулар белән, бернинди чирләр белән чагыштырып булмый. Курһа, ва вадаатху курһа, һәм бәбәйләгән вакытта да, Сезне ике яшькә кадәр тәрбияләгән вакытта да бик күп авырлыклар күрде, диеп әйтә Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Ва хамлуху ва фисалуху сәләсуна шәһра, һәм дә сез әниегез белән шулкадәр тыгыз элемтәдә булдыгыз, 30 ай, диеп Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә. Ягъни, Бала әнисеннән 30 ай аерылмый, берничек тә, һәр чакта да аның янында. Аның гәүдәсенә үскән бармак, аның гәүдәсендә булган кулы шикелле, аяклары шикелле, башы шикелле, адәм баласы да шулай ук, бала да 30 айга кадәр әнисенә үскән ит шикелле булып тора. Менә шуңа күрә, чыннан да, хөрмәтле дин кардәшләрем, нинди мөнәсәбәт, бөтен үзенең мәхәббәтен, бөтен үзенең яратуын, бөтен сөте белән, ана сөте белән дип әйтәләр, үзенең тәрбиясен бирә баласына. Һәм, әлбәттә, читтә бу вакытта әтисе дә читтә тормый, аны тәрбияләп тора, ярдәм итеп тора, күзәтеп тора, юл күрсәтеп тора, үзенең дөрес тәрбиясе белән, үзенең әхлагы белән, үзенең холкы белән, үзенең дине белән баласына тәрбия күрсәтә. Хәтта бу хәл, диеп әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә, иза балага ашуддаһу, ашудда яшенә кадәр. Галимнәр әйтә, хөрмәтле дин кардәшләрем, до этого возраста с матерью ребенок находится до возраста балага ашудда. Это что за возраст? Нинди яшь? Бала бу дөньяга килгәч тә, без әти-әниләренә, яңа туган балалы әти-әниләргә нинди тәрбия, нинди тәбрикләү сүзләрен әйтәбез? Баракаллаһу ләкә фил мәүһүби ләкә. вә шәкәртәл ваһиба вә бәләга әшүддәһу вә рузикта бирраһу дип әйтәбез. Аллаһ Субханаһу вә Тәгалә шушы яңа туган балада бәрәкәт бирсен. Раббыбыз Аллаһ Субханаһу вә Тәгаләгә шөкерле, рәхмәтле булыгыз. Һәм шушы балагызны бәлага әшүддә яшенә тәрбияләргә Аллаһ Субханаһу вә Тәгалә җиңеллек, ярдәмен насыйп итсен, дип әйтәбез. Һәм шушы баланың яхшы әхлагы белән, холкы белән тукланып яшәргә Раббым Аллаһ Субханаһу вә Тәгалә насыйп әйләсен, дибез. Пусть Аллах Субханаху ва Тааля дарует в этом ребенке благо, благодарите Всевышнего Аллаха, и да дарует Всевышний воспитать ребенка до возраста баляга ашудда, и да накормит вас его благонравием. Субханаллах! Мөхтәрәм дин кардәшләрем, Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бу аяткә өстәп куя үзенең шушындый олуг дөньяда кагыйдәләрен, әлхәмдүлилләһ, баланы тәрбияләргә җиңеллек бирсен. Бәлага әшүддәһ нинди яше? Бәлага әшүддәһ ул әти-әнисенә ярдәм итә торган яшь. Тәфсирләрдә дә төрлечә китерелә. Пигамбәрләргә дә карасак, пигамбәрләрдә төрле шушы бәлага әшүддәһ яшьләре төрлечә булган пигамбәрләрдә. Кайбер пигамбәрләрнең өч яше булган, әти-әнисенә ярдәм итә торган, кайбер пигамбәрләр 10 яшендә ярдәм итә башлаган, кайбер пигамбәрләр 14 яшь, 20, 25, 40. Менә шушы кайсы вакытта җитә микән? Безнең балаларыбыз, оныкларыбыз холкы белән дә безгә ярдәм итә ала икән. Бу холык турында сүз бара. Баланың күңеленә сизгерлек, баланың күңеленә хәлим, хикмәтлек Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсен. Эй, әткәем, әнкәем! Элек менә кайбер халыкларда, мәсәлән, бүгенге көндә дә бар, әгәр дә олылар бүлмәгә килеп керсә, яшьләр торып баса. Бездә хәзер андый кагыйдәләр юк, мөхтәрәм дин кардәшләрем. Олылар килеп керә, яшьләр утыра, тормый да, урын да бирмиләр, олыларга игътибар да итмиләр. Ну, метро же это, говорят, молодежь. Это же метро, все в наушниках, в телефонах. Бабушка заходит и... Ну, это метро. Йөрмәсен әбиләр дип әйтәләр, яшьләр. Мин бер яшь җегеткә шулай әйтәм, молодой человек, может, встанете дип әйтеп куйдым мин, бәлки теге хөрмәт йөзеннән булса да дип инде. Ну, сейчас, говорит, карантин, пусть она не ездит, диде миңа. Менә шулай җавап бирде. Менә аларның җавабы да бар, субханалла. Бер сорау бирсәң, алар мең җавап инде аларның мең аларның мең дәлиле әзер, субханалла. Менә белмим инде, аннары ул картайган көнендә аңа ничек нәрсә яшьләр нинди гамәл кылырлар. А не знаю, мы, наверное, до этого времени не доживем, диде. Миңа җавап, аның җавабы бар. Хөрмәт, чыннан да хөрмәтле дин кардәшләрем, бу принциплар Мәсәлән, кунак мәсьәләсе. Кунак килә, кунакны хәзер балалар озату юк. Элек без кунакларны озатабыз, урамга чыгабыз. Ә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәте буенча Имам Газалиның китабында китерелә, ул әйтә, кунакны әлдә озату гына түгел, сау бул диеп әйтү генә түгел, аны Ишек яны һәм урамга хәтле озату дип әйт, чыгарга кирәк аның белән, кунак белән чыгарга. Безнең элек шулай әбиләр өйрәтә иде, урамга чыгып, әти-әниләр шулай, туганнарын урамга чыгалар. Аны урамга гына түгел әле, элек машиналар юк бит инде. Нигә остановка түгел теге нәрсәдә, автовокзалга, ЖД вокзалга хәтле ничә километр булса да җәяү сумкалар белән күчтәнәчләр биреп җибәрәләр әле туганнарга. Менә шундый иде. Ә хәзерге вакытта балалар каршы алу да юк, туганнарны озату да юк. Кайда балалар? Тавышлары чыкмый, бер почмакта утыралар телефонда. Менә шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләрем, бәлага әшудда, это возраст, когда дети начинают помогать своим родителям, әти-әниләренә. Өч яшьтә дә ул ачылырга мөмкин. Өч яшьтә ачылырга мөмкин. Ни өчен дип әйтәбез? Чөнки ике яшьтә инде бала әнисенең күкрәгеннән, сөтеннән аерылганга күрә. 30 ай бит ул аның карынында алып, тагы 2 ел, менә шушы 30 ай тирәсе була инде, бала аерыла. Шуннан соң аның ачыла, икенче ресурслар ачыла. Галимнәр әйтә, баланың икенче ресурслары ачыла, бу дөньяга дөрес карашы ачыла башлый. Мировоззренческая позиция, но она еще не сформирована. Сформируется окончательное мировоззрение человека, как Аллах Тааля говорит, к 40 годам. Аллаһ субханаху ва тааля әйтә, "Ва балага арбаина санатан". Ва балага арбаина санатан ди. Арбаина ничә ул? Арбаина 40 яшенә кадәр. Балага шудда яшеннән алып, әти-әнисен хөрмәт итсен 40-ка кадәр. Субханаллаһ. Арбаина сәнәтән, карагыз әле, арбаина амән дип әйтми бит, ам дигән сүз дә бар бит, ел. Мы же знаем, есть сәнә и ам. Ну, иногда говорят, это синоним, это не совсем синонимы. Куллю ам ва антум бихайр дип әйтәбез бит теге бер-беребезне гарәп телендә ниләрдә дә җибәрәбез. Куллю ам ва антум бихайр. Сәнә һәм ам аның аермасы бар. Сәнә ул кайчан кулланыла, кайчан авырлык белән, мәшәкать белән. Кеше бит 40 яшькә кадәр күпме авырлык кичерә. Авырлык кичермәгән кеше бармы аудиториядә? Бөтен кеше авырлык кичерә. Авырлык белән 40 яшенә җитсә, субханаллаһ, бу Аллаһ субханаху ва тааляның рәхмәте, мөхтәрәм дин кардәшләрем. Авырлык белән җитте ул 40 яшенә. Аның гыйлеме дә бар, тәҗрибәсе дә бар, сынаулары да бар, артында балалары да. Инде 40 яшькә оныклар да барлыкка килә. Элек шулай булган. 40 яшьтә бабай булганнар инде, картлар дигәннәр, 40 яшьтән алып. Без киресенчә 40 яшькә җитәбез дә, 20 яшьлекләр булмакчы булабыз. Менә алай булырга тиеш түгел. Кеше, бәлки инде, әйе, көчле булсын гәүдәсе белән дә, акылы белән дә, ләкин һәрбер возраст үз возрасты белән булырга тиеш. Хикмәт, 40 яшьтә инде хикмәте аның укучылары, аның балалары һәм инде оныклары барлыкка килә. Арбаина сәнәтән аман ди булган булса, җиңел генә яшәр идек 40 яшькә кадәр. Аллаһ Тәгалә әйтә, юк. Ә менә ам дигән сүз ул җиңеллек белән. Җиңеллек. Нух алейһиссәлам Коръәндә Аллаһ субханаһу ва тәгалә әйтә, мең ел ул сәнәтән, ә аннары 50 ел ул ам яшәгән. Илля амен. Ни өчен? Чөнки 950 ел Нух алейһиссәлам авырлык белән яшәгән, дәгъват иткән, кешеләрне чакырган. Ә 50 ел туфаннан соң инде рәхәт тә булган инде, иминлек булган җир йөзендә, тынычлык булган, Аллаһ Тәгаләгә табыну булган, менә шундый. Шуңа күрә, менә Аллаһ Тәгалә әйтә, 40 яшенә җиткәннән соң, нәрсә, әти-әнисен хөрмәт итмәскә тиешме? 40 яшенә җитте, бетте миннән, өстемнән төште. Юк! 40 яшькә аның әлдә бәлки хаталары да булган, бәлки аның кайдыр дөрес яклары булмаган, әлдә мировоззрениесе тулысынча. Ә 40 яшьтән соң, галимнәр әйтә, Ибн Кәсирнең тәфсирендә бар ул. Ул әйтә, 40 яшьтән соң инде кеше совсем по-другому, на другом уровне, он на другой мировоззренческий уровень выходит. У него появляется мудрость, опыт. Вот эти вот сцены, вот эти трудные до 40 лет периоды, его жизненные периоды, они сформируют его окончательно до 40-летнем возрасте. Но это не означает, что до 40, после 40 все с него спадает, и ул әти-әниләрен хөрмәт итмәскә, тагы да күбрәк хөрмәт итәргә тиеш. Нәрсә белән? Аллаһ Тәгалә безне өйрәтә дога белән. 40 яшьлекләр бармы безнең арада? Бар. Бәлки 40 яшьтән дә зурраклар, 40 яшьтән дә кимрәкләр, төрле яшьтә без барыбыз да, әйме, әлхәмдүлилләһ. Ләкин 40 яшьтән алып өстәнрәк булганнарга махсус дога бар. Бу инде бөтенесенә кагыла. 40 яшь булмаса да, 30 яшенә бу дога доганы кылсаң, Аллаһ Тәгалә кабул итә. Бигрәк тә 40 яшьтән соң Аллаһ Тәгалә әйтә, бу доганы кылыгыз дип әйтә. Нинди дога? Әүзи'ни Рабби әүзи'ни ән әшкура ни'мәтәкә алләти ән'амта аләйя ва аля валидәйя ва ән әгъмәлә салиха тәрдаһу ва аслих ли фи зуррияти инни тубту иләйкә ва инни минәл муслимин. Игътибар өчен Әл-Кәһф сүрәсенең 35 нче аятендә карар, карарбыз әле, өйгә кайткач, китапларыбызны ачырбыз, хөтбәдән соң бу доганы бергә бергәләшеп, әнкәй-әткәйләребез өчен, туганнар, кылырбыз Алла бирсә, иншалла. Нәрсә турында әйтелә бу догада? Это дуа, которым велит Всевышний Аллах Субханаху ва Тааля всем нам обращаться к Аллаху Субханаху ва Тааля, Рабби Аузирни, о Господь мой, я Раббым, Бир минем йөрәгемә, күңелемә. Ән әшкура ни'мәтәкә. Син биргән нигъмәтләргә шөкранәне бир, минем йөрәкләремә иңдер. Шөкер итим сине, я Раббәна. Внуши моему сердцу благодарность за те блага, которыми ты мне даровал. О Аллаһ! 40 яшькә җитү бүгенге көндә, хөрмәтле дин кардәшләрем, субханаллаһ, әйеме? Әлхәмдүлилләһ, кем 50 яшьтә, кем 60, кем 70, 80, 90-нар, субханаллаһ, бәхетлеләр, машаллаһ. Менә шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләрем, бу доганы Аллаһ субханаһу ва тәгалә бирде безгә бик күп нигъмәтләр, аны санап бетерерлек түгел. Һәм иң зур, иң беренче нигъмәтләр әти-әниләр. Исәннәрме алар, вафат булганмы? Алар эз калдырдылар, әсәр калдырдылар бу дөньяда. Я Раббым, шөкранә кылыйм сине биргән нигъмәтләрең өчен, әлләти ән'амтә аләйя ва аля валидәйя, һәм минем әти-әниләремә дә биргән нигъмәтләр өчен, я Раббәнә. Сине шөкранә итәм. Ва ан әгъмәлә салиха тәрдаһу, һәм бир миңа көч, куәт, син риза булган гамәлләр кылыйм, я Раббәнә. Син риза булган, я Раббәнә, гамәлләр кылсам иде. О Аллах субханаху ва тааля, даруй мне совершение дел, которыми ты будешь доволен. Ва аслих ли фи зуррияти. И сделай праведным мое потомство. Безнең балаларыбызны, оныкларыбызны, аларның балаларын, оныкларын, кыямәт көненә кадәр зуррия, это потомство наше. Дөнья белән генә түгел, туганнар, әхлак белән, Коръән белән, тәрбия белән, бер-беребезгә дөрес мөнәсәбәт күрсәтү белән. Я Раббәнә, дөреслә балаларымның, оныкларымның гамәлләрен, инни тубту иләйкә, 40 ел хаталандым. 40 ел дөрес яшәмәдем. Тубту иләйкә, мин тәүбә кылам, сиңа кайтам, я Раббәнә, вә инни минәл муслимин, һәм мин мөселманнардан. Амин, я Раббәнә. Хөрмәтле дин кардәшләрем, шушы догаларыбыз кабуллардан булсын. Аллаһ субханаһу ва тааля йөрәкләребездән нурны сүндермичә, аны кәүкәбун дурри кебек яктыртып торсын. Һәр чакта да яктырсын йөрәкләребездә нур. Сүнмәсен, Аллаһумма Аллаһумма джааль фи кальби нуран, ва фи сәм'i нуран, ва фи басари нуран, ва фи лисани нуран. Әмам ан ямини ва ан ясари, әмами хальфи нуран, я Раббана, ва фи асаби, ва фи дами, ва фи ша'ри, Вә фи бәшәри нуран, йа Раббәнә, бөтен минем биргән нигъмәтләреңдә безнең, безгә барыбызга да нур, йа Раббәнә, бирсәң иде ул нур безгә дә, балаларыбыз, оныкларыбыз, һәммәбезгә дә, җәмгыятебезгә, илебезгә, җөмһүриятебезгә, җир шарында бөтен адәм балаларына бу нур җитәрлек булса иде, йа Раббәнә, кыямәт көненә кадәр. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه يا فوز المستغفرين. بارك الله لنا ولكم في القرآن الكريم ونفعنا بالآيات والذكر الحكيم، إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وهو سميع الدعاء. سبحان الله. الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على من لا نبي من بعده وعلى آله وصحبه ومن تبع دينه وسار على هديه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين، وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين واهد من خذل الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأكبر. وأقيموا الصلاة.